«Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Надоел. Ялкытты. Акция «Надоел». Ялкытты акцияһы. Акция «Надоел». Ялкытты акцияһы. Открытая Россия проведет акцию «Надоел» за отставку главы республики. Республика башлыгын отставкага ебәреү буенча асык Рәсәй хәрәкәте ялкытты акцияһы үткәрәсәк. Открытая Россия проведет акцию «Надоел» за отставку главы республики. Республика башлыгын отставкага ебәреү буенча асык Рәсәй хәрәкәте ялкытты акцияһы үткәрәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».